Туpladık, hazır tənəffüs. Tənəffüs деп әйтүем, hazır biz sizning bilan Мырау Батыр спектаклен карарбыз. Бу атнада Чулпан мәдәният үзәгендә Казан шәһәр филармониясе артистлары нәни тамашачыларга премьера тәкъдим итте. Тулырак алдагы минутларда. Менә ул бәхетле буын. Алар да хәзер горурланып, без Мырау Батыр белән үстек дип әйтә ала. Казан шәһәр филармониясе солистлары яңа сезонны премьера белән башлап җибәрде. 40 елдан соң сәхнәдә легендар Мырау Батыр. Biz indi татар әсәрен балаларга тәкъдим итәргә вакыт җитте дип бик каты әзерләнә башладык. Һәм инде төрле әсәрләрдән сайлана торгач, Мырау Батыр ничектер үзе килеп чыкты. Чын Килдар абый белән һәрвакыт аралашабыз. Безнең балачак хатирәсе. Ул менә беләсезме, ничектер үз-үзеннән сүздә килеп чыкты да. Илдар абый белән шаяртып кына сөйләшкәндә әйтәм әле эшләп карыйкмы? Чөнки Мырау Батырны син үзеңнән эчтәлектән үткәргән кеше. Син аның менә безгә караганда иң күбрәк үзең тыя беләсең дип. Менә кем белгән, бәлки шул вакытта йолдызлар туры килгән диләрме? Һәм бездә шуның хәтле кызыклы артистларыбыз, төрле жанрда эшли торган җырчыларыбыз бар. Мин ничектер шаяртып кына тәкъдим иткән идем. Һәрвакыт уйнан уймак килеп чыга диләрме? Менә шул чакта инде уйнан уймак булгандыр инде ул. Сәхнә артында спектакльнең режиссеры артистларга үз киңәшләрен бирә. Шавкат Бектимировны гомер буе Әлмәндар бабай дип йөрделәр. Шарафиев, Равил Шарафиевны Әҗһәл дип йөрделәр. Халим Җәләлевны хулиган авыл, хулиган дип йөрделәр. Минем кем генә урамда күрсә дә, олы кешеме, яшьләрне бөтенесе дә ой Мырау Батыр абый диләр. Шуңа күрә ул бик кадерле, моннан 40 ел диярлек төшерелгән телевидение өчен төшерелгән кинода мин Мырау Батырны уйнаган идем. Без аны ничектер кичәнмичә шул шаярып кына бер-ике мәртәбә күрсәтерләр дә бетәр инде бу дип шаярып кына күрсәткән ничектер менә шул кереп китте һәм ул миңа үземә ничектер образ булып кереп китте инде кабул ителде инде һәм менә күп еллар узгач Чулпан үзәгенең Чулпан Закирова миңа мөрәҗәгать итте, әйдә шуны бездә сәхнәдә куйгыз дип. Аның бит ул теге сценарийсы кирәк һәм булай бик әллә ни шанмыйча гына башлаган идем, аннан соң кереп киттем. Чулпан ничектер мине моның белән кызыксындыра алды, бик кызык эшләдек. Без сценарийга Илтизар Мөхәммәтгалиевны чакырдык. Ул сценарий яздырак кына сценарий язылды, чөнки монда бит музыкага җырларга салгач, музыкаль дигәч инде балалар өчен музыкаль спектакль күрсәтәбез дигәч, музыка аерым язылды, сүзләр аерым язылды. Шуннан соң аларны куштык, шуннан соң запислар ясадык. Яңа буынның Мырау Батыры Казан шәһәр филармониясе солисты Рафаэль Якупов. Балалар белән эшләү үзе бер бәхет дип әйтмәсәм, ул башка тамашасын алырып тора. Кызлар, ничек бүгенге спектакль шатымы сезгә? Бик ошады. Безгә бик ошады. Ул шундый матур, шаян. Мырау Батыр шатымы сезгә? Әйе. Тагы кемнәр шаты? Песи. Аю. Мен мындай дәрәҗәдә үк шәп булыр дип бер генә дә уйламадым. Бик кызыклы мюзикл, балаларга бик аңлаешлы. Балалар үзләре кирип китеп, мисал өчен Левин Тимирхан үзе дә басып карады, шул хәтле дулкынланып, Мырау Батыр өчен җан атып һәм күпмедер дәрәҗәдә менә теге сәхнәгә дә йөгереп чыгардык булгач, димәк менә куючы режиссерларга һәм барлык командага бик зур рәхмәт, чөнки татар балаларына менә шундый форматта мюзикллар моңа хәтле җитми иде чыннан да. Кемнәр өлгермәгән, Мырау Батыр спектаклен 10 октябрь көндезге сәгать 12-дә һәм кичке сәгать 7-дә Чулпан мәдәният үзәгендә карап була.